Bugün irteden rayonumuz halkı şat көңіл белән бәйрәм алдыннан үзебезнең авыл хуҗалыгы продукциясын алырга дип чыктылар. Менә күрәбез, инде һәрбер хезмәт коллективы бик матур оешкан төстә чыккан. Мәдәният йортында каршында да менә барлык шәхси эшмәкәрләр үзләренең цехларында җитештерген продукцияларны районыбыз халкына тәкъдим итә. Ел сайын шушы ярминкәгә чыгабыз, инде үзебезнең продукцияны дип әйтгәндә наличниклар, бизәкләр итеп эшлибез, үзебезнең райондашларга, сит районнарга да кешеләргә тәкъдим итәбез. 2016 елда кризис сәбәпле соң инде әзрәк эш кимеде дип әйтсәк тә була, но барыбырдан халык матурлыкка омтыла. Наличникларны, бизәкләрне алалар, заказ итәләр. Azıq içməsindən yarmalar, börtüklər, aşılıq alıb çıxdıq. Yarmalarımız var. Üzümüz yaratqan yarmalar. Xalq yaratıb ala, burayını yaratıb alalar. Burşaq yarmasın, buday yarmasın. Furaj var, həmmək şey gerek. Alalar, xalq ala. Var da üzümüzdə yetiştirilən, üzümüzdə əşkərtilən, üzümüzdə tuturulğan. Var da üzümüzün produksiya. Ярминкәгә килдек, ашлыклар үстергән ашлыкларыбызны алып килдек. Өйдән менә кабаклар алып килдек, банкалар, үзебез җитештергән банкалар алып килдек. Үлем бүгінгі шара менә иртәдән шушылай матур ярминкәләр белән башланып китсә, ул инде мәдәният хезмәткәрләренең матур үзешчән сәнгать
коллективлары чыгышлары белән дәвамлы булыр дип өметләнеп калам. İtler çıktık, kalbasalar, kapşınlılar, bütünüsü var, bilmenler yasabap çıktık. Barsı halkka. Дөрестән дә бүген районыбыз җирлегендә улы зур матур бәйрәм, чөнки бүген без барыбыз да хезмәт кешесен олылыйбыз, аларны зурлыйбыз, аларга үзебезнең рәхмәт хисләребезне җиткерәбез. Шулай ук инде бүген безнең районыбызга бик күп кенә Ызандаш район башлыклары килү көтелә. Алар да инде районыбызның нәрсә белән сулаганын, нәрсә белән яшәгәнен карап китерләр дип өметләнеп калабыз. Bugün Baltaşımızda aldığınlar jiyinini ötkərəbiz, xizmət kollektivlərinin yılını tügərləu nəticələri boyunca mənə ko'rgazmalar ham görülü bizden yarminka yılını motoruna tamamladık. Ham 2016 yılda dağın motor ettirip şuşunday xizmət oңышlarına erişirge yazsın. Мен инде форсаттан кулланып, менә бүген безнең ярминкәләребезгә килгән хезмәт коллективы җитәкчеләренә, хезмәт коллективларга барсына да улы зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шәхси эшмәкәрләребезгә менә шушындый зур матур продукцияларны тәкъдим иткәннәр өчен аларга бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Киләчәктә дә менә шушылай матур булып, бер гаилә булып яшәргә язсын иде. Hayırlı gün, muhterem milletteşler, kilgen konaklар. Assalamu alaikum, hürmetli rayondaşlar.
Бәйрәмнең бездә бүген иң олысы, иң изгесе. Бездә бүген хезмәт бәйрәме. Районыбызның 2015 елда ирешкән уңышларына зур өлешләрен керткән хезмәт алдынгылары җыены. Балташ болынының сумаклары саклыйлардыр безнең эзләрне. Әллә инде күңлем шул эзләрне, гомерләрем буе эзләрне. Шушма буе талы сайын сандугач. Балташ Карагыш районы арасында ул үзенең культурасы белән, үзенең җирләренең эшкәртелгәнлеге, андагы уңдырышлыгы белән аерылып тора торган районнарның берсе. Авыл кешесе, хезмәт кешесе, бәлкем бер мәртәбәдә шушы район сәхнәсендә менеп, район җитәкчелеге тарафыннан рәхмәт хиссе, рәхмәт хатлары алырга да алмаска мөмкин. Ә инде менә бу мөмкинлек бүген 2015 елгы хезмәт батырларына булдырылды. Шушы икмәк өчен мең рәхмәт әйтәсе килә. Алышына язлар, җәйләр, көзләр, икмәк йөгән идем юксыну. Йөрәгемдә минем сүнмәс бер ут, инде сүнми торган усымун. Шушма буе талы сайын сандугач. Шушма талы булыр идем, кунар булса сандугач. Балташ якларына ашкынам мин, шушма болынына ашкынам. Ким түгелдер минем ашкынуым, шушма ягы ташкынам. Hayırlı gün, hürmetli rayonumuz aldığınları, kadirli veteranlarımız kilgen, bizni ululap kilgen, hürmetli konaklarımız, yetekçilerimiz. Rayonumuzun aldığınların hem bu solga simagan, münerlegen hizmetçilerimizge şuşu tırış neticeli hizmetiniz için İzgi hislerimni, izgi rahmet hislerimni bildirem. Hammagizge degen sağlık, selametlik, simiye bakıtı, hem kileşekte dağında zorrak oңышлар yoldaş bulsun deyip diysem kile. Hem sizin ulu hizmetiniz aldığında baş. Балташ якларына ашкынам мин, шушма куенына ашкынам. Безнең яшьлек сердәшләре булган, диянкеләренә баш куям. Шушма буе талы сайын сандугач. Шушма талы булыр идем, кунар булса сандугач. Балташ якларына ашкынам мин, шушма болынына ашкынам. Ким түгелдер минем ашкынуым, шушма ягы ташкынам, шушма ягы ташкынам. Районыбыз тагында, республика күләмендә, Россия күләмендә үзенең матур эш нәтиҗәләре белән даими рәвештә матур күрсәткечләргә ирешергә насыйп булсын. Исәнлек, саулык, тагын бер кат бәйрәм белән.